Biz endi менә бу көнгә кадәр кызгы бытайны сугып битердек. Кызгы бытайларның уңышлары яхшы булды, Аллага шөкер, 61 центнер белән битердек инде на круг. Менә арпа, ага килгәндә арпа безнең тоже 62 центнер бара бүгенге көндә. Но үзегез белгәнчә һава шартлары начар белә, безнең инде җаңгырлар күп җавы белә, убыркы бераз әкенрәк бара. Но менә бу көннәрдә арпаларны тагы 2 көн арпа сугасы калды инде. Арпаларны сугып битереп, инде Алла берсә язгы бытайга торырга кирәк булар инде. Менә һава шартлары авыр булуга карамастан, менә җегетләр иртәдән кичкә кадәр кырда инде бөтенебез. Шушанда ашатабыз, эчертәбез. Кичке сәгать 9-га кадәр эшлибез инде, хәлдән килгәнчә. Шуңа күрә уңышлар әйбәт, но убыркалар авыр бара. Нәрсә дип әйтим инде, нәрсә генә булса да бу үстергән уңышларны безгә инде алып бетерергә, хөкүмәткә злап әйтергә.